Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Азилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга матур көн телибез. Якыннарыгызның игътибары, күтәренке кәеф, кыш салкынын сиздермәсен, җылытсын дип, бүгенге тапшырыбызны башлыйбыз. Бүген сезгә шәй яны, татар җаны дип аталган махсус чыгарылышыбызны тәкъдим итәбез. Гаиләдә милли тәрбия бирү турында Казанда яшәүче Сафинар гаиләсе уртаклаша. Bismillahirrahmanirrahim. Pişirmaklar pişirdim. Konaklar gelirge teşmime. Mandırma aşağı kararsız hele. Tuyga kelsen tuyup geldiler. Bugün sizge mine şunday temli peremeşler pişirip geldim. Tatar halkında şunday matır gadet var bit. Ne kurdunuz mu? Allah matır iken peremeşleri. Temlidedir hele. Assalamu alaikum, hürmetli tamaşaçılar. Şey yanı, tatar janı digen tapşırığımızı başlayız. Biz bugün Safinar gailesinde, konakta, isenler misiniz, ne hallerde yaşap yatasız? İsensiz, Allah'a şükür. Mine Haydar abi sizden başlayalım. Mine konakta diye ettim. Şulay bir tatar halkın konakçıl diler. Konak turunda bizden bir köp mekallerimiz de var. Neşik uyluyorsunuz Haydar abi? Tatarlar konakçıl halk mı? Бекте конакчыл халык. Ол инде мин аны бала вакыттан ук хәтердим. Ол елларны истәлләр бик булмаса да, кешенең күңеле бик киң иде. Бер-берсенә ирешү, төрле казы бәләре, башка йолалар буенча конакларга җыелып, алар бар да хәтердә минем татар халкы бирен-биреннән туган тумачага, кардәш кабиләгә конакка ирешкән. Şulay bulsun, her vakitte işikleriniz açık bulsun. Bizni de konakka çağırganınız için rahmet. Eydegiz mine Çulpan hanım siz mi ailegiz bilen tanıştırırız? Әти, Хайдар абый Сафин гомер буе баянчы булып эшләгән, зур, бийек җырчыларга гомер буе уйнаган Илһам Шакиров, Альфия Абзалова кебек кешеләргә. Бу минем әнием, Рәйсә ханым Сафина була, телеграфистка булып дөнья күргән. Аның бик матур рәхәт график эш графигы иде. Ул һаман безнең белән гаилә белән ашаргасын тапшырып өлгерә иде. Безне дә карага өлгерә иде. Бер дә хәтерләмим, әни юк чагын һаман. Бу минем кызым Зифа Сафина була. Tanıştıkta indi bik zor rahmet. Зифа бик серлегенә карап утыра әле ул. Әйдә Зифа менә син үзең турында сөйләп күрсәт әле. Мин укыйм 2нче класста. Миңа 8 яшь. Мин яратам шигырь сөйләргә. Укыйм 20нче гимназиядә, Абдулла Алиш исемендәге. Абдулла Алишның кем икәнен беләсеңме соң? Ул язучы. Аның шигырендә беләсеңме син? Шигырь. Беләсеңме? Нинди шигырен беләсең? Әйдә сөйләп күрсәт әле. Әйтсәләр дә барып тор син дип, дөньяның иң рәхәт җиренә. Әйтер идем, кирәк түгел дип, кайтам мин дип, туган илемә. Biz hürmetli tamaşaçılar bugün әлеге гаиләдә milli тәрбия турында сөйләшергә җыелдык. Һәм Чулпан ханым безнең инде ул татар теле укытучысы түгел, ул белүемчә икътисадчы, әйме шул юнәлешне түгел фәнне сайлаган һәм шул юнәлештә эшли. Менә икътисадчы кеше иде миллилекне ничек саклый икән, Чулпан ханым? Дөресен генә әйткәндә, бала күбесенчә каникулларда әби бабасы белән тора, монда төшә. Әби белән бабай гаиләдә гел безнең белән дә татарча сөйләштеләр, Зифа белән дә татарча сөйләшеп торалар. Үзебез инде күбесенчә өйдә тырышабыз. Татар теле белән сөйләшеп кенә булмый бит ул. Әдәби телне үстерү ягын караганда әкиятләр татарча әзрәк, кинолар карарга тырышабыз. Әбисе матур шигырьләр сайлый да авторларны. Әкрен генә укый. Зифа уйнаганда әби шигырь укый тавыш белән. Зифа шуны ишетеп тора да колагына сала. Шулай иттереп, матур иттереп аның бәйләнеп китә, сеңдерә дип әйтим инде дә. Аннары юл буе мәктәптән бабай алып кайта, аны өйгә алып кайта. Анда шымарта кайталар инде ул шигырьләрне. Кызым, менә бит инде син Тукай шигырендә сөйләдең, Җәлилендә, аларга багышланган кичәләрдә дисең катнаштың. Менә яңа гына табадан төшкән китап Марсил абый Гилфанов
Безгә биреп җибәрде бүләк итеп, сине белеп, Зифа матур шигырьләр укый дип. Менә гаҗәеп бер матур шигырь кызым. Әйдә мин сиңа укып күрсәтим әле шуны. Туган телем дип атала. Күп милләтле халык яши минем туган илемдә. Башка телләрне белсәм дә, уйлыйм туган телемдә. Сөйләшәм мин шушы телдә. Алам аннан белем дә, шигырь укыйм, аралашам туган татар телемдә. Тукай сөйләшкән бу телдә, язган Җәлил, такташлар, Кутуй, гыйззәтләр бик якын, әйтерсең сабакташлар. Ташып ага мең дәрьясы, җырлый Әлфия, Илһам, күпме биек татар җирдә теленнән алган илһам. Мин яратам милләтемне, горурланам тел белә, дөньяда тип 14 телнең берсе икәнен беләм. Бик матур бит кызым. Бабайым шундый матур шигырь, баяндан да уйнап күрсәт әле. Хәзер кызым, уйныйбыз. Мәсьәлән китап. Бәлкем кызым, сен уйнап карарсың баянда. Әйдә. Гаилә белән бергә бер юнәлештә тәрбия алып баргач, аның нәтиҗәсе дә яхшы, шулай бит, Хайдар абый? Чулпан әйтеп бетермәде. Ул педагогик киллиятының татар теле бүлегендә укыды, шуны тәмамлады. Кызыл диплом белән ул Рәдинә Хакимовна Гафарова укыды, билгеле шәхес бит инде. Әйе, китаплар язган, әйе, китаплар. Расазина Сафиуллина бездә эшләде. Гөлчәчәк апа Әдхамовна бездә эшләде. Бездә татар теле алар бала чактан алар бик тирәнтен өйрәнделәр, татар гимназиясын тәмамладылар. Һәм татар группасын тәмамладылар педколледжда. Аларның фундаменталь белеме бар дип әйтәсем килә. Менә шушы балаларга биргәннең тәрбиянең хәзер инде көзге кебек оныкларда да чагыла бит инде, шулай бит, Хайдар? Чагыла, әгә Зифада бигрәк тә чагыла инде. Зифа бик хәтерле, бик яхшы инде Зифаның. Әбисе бер 4-5 кат укый әкрен генә, хәреф таныганчы ул инде 6 яшьтә 8 класс материалын яттан сөйләде. Ул безнең язмада бар. Без аны чыгып барабыз язмаларга, төрдәниләрдә. Аннан соң язучыларның Рафис Кырбанның юбилейында катнашты, Рөстәм Мингалимныкында, Халисә Мәдарисованың күптән түгел булды юбилей, анда 2 шигырен сөйләде. Габдулла Тукайның һәйкәле янында, анда Тукай әсәрен сөйләде. Муса Җәлил һәйкәле янында Муса Җәлилнең кызлары башкаларын. Аны режиссерлар күреп алып, һәммәдә шулай чакыралар. Biz булыр алганча катнашырга тырышабыз. Шәһәр күләмендә катнашырга. Зифаның үзенә дә сүз бирик әле. Зифа, монда сине бик мактадылар. Барсы да дөресме? Әйдә, үзең дә әйт әле, нинди сәхнәләрдә чыгыш ясадың, нинди шигырьләр сөйләдең? Мин зур сәхнәдә чыкканым бар. Филармониядә, Уникста, Тукай музейында. Рөстәм Мингалим шәһәр бакчасында. Абдулла Алиш исемендәге гимназияның 1-нче сыйныф укучысы Зифа Сафина сөйли. Акбай, Акбай, ник бәләкәйсин булай? Мин бит әле үсәм генә, диде миңа Акбай. Акбай, Акбай, үскәч нинди буласың? Акбай шунда сөйләде, үскәч куян куасың. Рәхимә Арсланова, Тукай кайта. Язгы кояш белән кайта Тукай. Якты нурдай кирәйләргә. Шагыйрь кайта. Гүя телебезнең аянычлы хәлен киләргә. Язгы ташкын белән кайта Тукай. Гөрләүктәй агыла җырлары. Шагыйрь туган көнне яналар. Илебезнең урман кырлары. Язгы тамчы белән кайта Тукай. Тамчылардан күлләр җыла.
туган теленә хөрмәт иткән милләт мәңге яшәр, үлмәс. Шигырьне сиңа кем өйрәтә әле? Әби. Әйдә, әби, нинди шигырьләр сайлап бирәсең? Рәйсә апа, үзеңнең оныгыңа ни өчен шул шигырьләрне? Ну инде бала нинди тизрәк эләктерә торган шигырьләр нитәм инде сайлыйм инде. Тизрәк, җиңелрәк. Башта без аны укыйбыз, аннан соң аның мәгънәсен татарчалап, урысчалап, үзебезчә бөтенсен аңлатам инде үземчә инде. Аннан соң инде ул аны уйнаган вакытта тыңлый, аннан соң «Әби сөйләп бирәмме?» дип әйтә ул. Аннан соң инде сөйли башлый. Аннан төзәтә башлый. Мен инде үзем мишәр булып, минем акцент мишәрский. Баштарак инде аны бик неттеләр инде. К хәрефен дөрес әйтмәй дип бәйләнгән булдылар. Хәзер инде Аллага шөкер. Рәхимә Арсланова, Көзбай. Кызгылт сары төскә манып, урман һәм болынларны, килеп җитте Кызбай агай, кисәтеп кыш кортларны, кыеп агач яфракларын, бер моңайды, бер көлде, мул уңышына куанып, кыр басуларда йөрде, вак яңгырлар сибәләде, ялангач калды кырлар, кошлар җылы якка очты, тукталды моңлы җырлар. Зифа, син инде менә бик күп язучыларның иҗатын өйрәнгәнсең шушы шигырьләр аша. Әле синең башка төрле талантларың да бар икән. Театрга йөрим, татар театрына. Туфан абый Миңнуллин заманында әйтеп калдырган иде, һәр милләт ул телдән башлана. Телдән башланып беләм инде, мин дә шул Туфан абый белән килешәм. Шушы гүзәллекне аңламаган милләттәшләремне кызганам дип әйтә иде ул. Чыннан да менә хәзер менә без бит инде бераз артка чигенеп әйтсәк, без үскәндә бит инде шушы ГТРК радиосы бит инде. Мин аны чын радио дип йөртәм. Ул радио турында сүз барганда үземнең коллегаларым белән өлкән буыннар без бит инде шушының тәрбиясендә үстек. Шушы радио белән ул саф чишмә суы кебек. Аннан без бит әле балавакта белмәдек хозсоветның нәрсә икән, сәнгать советларын. Шулар аша гына үткән әсәрләр безне тәрбияләделәр, безне шушы мәктәп тәрбияләде һәм радио тәрбияләде. Ул Илдар абыйның танышманнарын алыкмы, тел күрке сүз алык, тапшырын алыкмы, башкаларны алыкмы. Мин ул дикторларның тавышларын ишетәм. Ул әсәрләрне күңелемдә яңартам. Халисә Мөдәрисова. Моңлы карт. Абдулла Алиш исемендәге 20-нче гимназиянең 2-нче сыйныф укучысы Зифа Сафина сөйли. Карт әти музыкант түгел, җырчы түгел табында. Шулай да моңлы карт дип йөртәләр авылда. Җыр төсле бабам хезмәте, әкияткә тиң дөньясы. Шагыйрь дә, рәссам да түгел, гади балта остасы. Кызлар иңендә чайкалган кентесе, чиләге, ялкылдап һәм янып тора өй карнизе бизәге. Бабам күңеле кебек киң, капкада сыр бөдрәләр. Кояшка табан ачыла ул ясаган тәрәзләр, шелтәрләнгән, бизәкләнгән, аерым код табылган. Авылның һәр йорты аның кулы белән салынган. Аның моңы торып калган өстәлдә һәм ишектә сабый тәүкат дөнья күрә ул ясаган бишектә. Карт әтинең кырдашлары хәтта дөнья куйганда васыять итеп ясатканнар каберләргә кыймада. Карт әти юк инде күптән, ләкин халык телендә гади түгел, моңлы карт дип йөртәләр бүген дә. Үзенә ул күп алмаган, каберендә үзе куйган айлы сары чардуган. Ә кешеләр тормышына җырымын биреп калдырган.
Баштарак без садикка бергәндә дә татар группасына бирдек. Аннары мәктәпкә барганда, сайлаганда безнең 11-нче лицей яңа мәктәп ачылды, как раз безнең яшь туры килүгә. Анда бик күп балалар җыйдылар. Без кичкенәрәк мәктәп булса иде, үзебездә гимназиядә укыгач, кичкенәрәк булса балалар бер-берсен белсәләр иде, укытучылар бер-берсен белеп, балаларны күреп, тәрбияләрен биреп, вакытында шалтыратып, әтиәнисе кем икәннәрен белеп, шулай итеп мәгънәлерәк мәктәп сайларга тырыштык. Аннары Рәхимә Расланова ул мәктәп директорлары арасында бик көчле, аның коллективы бик көчле. Укытучылар арасында да татар укытучысы сайларга тырыштык. Сүзегезне куәтләп шулай дип әйтәсез килә. Барбер гаиләдән башланса да, менә шушы тирә-як мөхит, мәктәп, балалар бакчасы тәэсире көчле шулай бит. Көчле, бик көчле. Кайбер ата-аналарга әйтәсе килә, татар белән барып калмыйдылар. Бит менә уйлап карасыннар, безнең Cumhuriyetimizin yetekçileri, barsı da Tatarça okuyan yetekçiler. Barsı da bir diyen yetekçiler. Biz de bir avuzdur şabilmi şekillik kazanğa. İrendik şükür. Bütün Sovyetler Soyuzu'nun arkalığa buyga jirip şaktak şekillerinde de bulduk. Bir de Tatar deyip kepsitkenleri min körgenim yok. Kim kur bulmadık. Benim okuluşum etkeni var idi. Georgi Mikhailovich Kantor. Hem her bir kişiye de üz milletinin tarixin, anın edebiyatın, medeniyetin bilse, эрудициялы югары тәрбияле булу өчен шул җитәди. Хайдар абый, сез инде үзегезнең фикер сөрешегез белән шуны әйтергә теләдегез. Шуннан да һәр гаилә үзеннән башларга тиеш. Рәис карары белән генә син татарча өйрән, син үз телеңдә сөйләш дип кенә әйтеп булмый, шулай бит? Үзебездән тора. Әби бабайларга әйтәсем килә, менә аларның вакытлары юк, менә аларның вакыты бар. Балага аны күптә кирәкми, кызыксындырырга кирәк. Менә шушы урында әйтәсе килә, безнең шактый гына китапханабыз байтак кына бар. Мин анасын язучылар белән күп аралашкан кеше буларак, анасын мәгълүмати ул яктан. Мин эшләгәндә дә язучылар союзы белән безнең артистларны чыгаралар, бер җырчы, бер баянчы. Мин һәр вакытта алар белән аралаша идем, алар белән кызыклы. Анасын Илһам абый Әлфия төркемендә эшләгәндә Фәйзи Юсупов белән без бергә эшләдек. Әзәл абый Ягудиннар белән мин алар белән бер номерга төшә идем гостиницада. Без әдәбият турында сөйләшеп туймый идек инде. Subhanallah, безнең мәдәни мирасыбыз да бай. Менә шушындый үзегезнең алган билимнәрне инде хәзер оныкка да өйрәтәсез, шулай бит. Менә мин кичкенә генә бүләк әзерләп килгән идем әле. Тамашачыларга да күрсәтим, бәлки алар да белмиләрдер. Менә безнең Татарстанда татар теле, Татарстан рәисе каршындагы татар теле һәм Татарстанда яшәүче башка милләт вәкилләренең туган телләре комиссиясе бар бит инде. Шуның ярдәме белән чыккан менә шундый бик матур китаплар сериясе бар. Футбол, бизнес, һәм терек табигать, һәм башкалар авиация, һәм алар барысы да татар телендә. Менә шушы коллекцияны, китаплар тезмәсен дип әйтик инде. Минем шундый татар телендә матур шигырьләр сөйләүче безнең Зифабызга бүләк итәсем килә. Менә Зифа, алалы кабул итеп син шуларны укырсың. Аннан федераль мәдәни мөхтәрият җитәкчелеге Этностиль дигән ярдәмче кулланма чыгарганнар һәм анда бик матур менә татар орнаментлары ясалган. Бу әсбап та сиңа үзеңдә мәктәптә кулланырга бик зур ярдәмче булыр дип уйлыйм. Аласыңмы, Зифа? Бик зур рәхмәт сиңа, шушындый матур шигырьләр сөйлисең. Аннан башка балалар да үрнәк ала. Карале ничек матур сөйли. Мин дә аңа охшарга тырышыйм дип, аның иптәш кызлары да үрнәк аладыр. Шулай бит, Зифа? Татар телен белсәң, чит телләрне өйрәнергә җайлырак була. Дәрәҗәң үсеп китә, башка балаларга караганда дип өйрәтәбез инде керенгенә. Без бүген Сафиннар гаиләсе белән аралаштык. Шундый кызыклы үрнәк гаилә булып чыктылар. Бик зур рәхмәт сезгә, киләчәктә дә зур уңышларга ирешергә насыйп булсын Зифа кызыбызга. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән тамамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт.
Шәй яны татар җаны тапшыруы Татарстан рәисе каршындагы татар теле һәм Татарстанда яшәүче башка халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән эшләнде. Бүгенгә хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән сау булашам, киләсе очрашуларга кадәр.